Питрәш районының Әлбәдән авылы Советлар Союзы геройы Петр Гавриловның туган җире. Биредә аны һаман да хәтерлиләр һәм яраталар. Нәкъ менә аның һәм башка совет солдатларының истәлегенә бу ялларда монда Әлбәдән дип аталган хәрби уеннар фестивале узачак. Брест крепостенең легендар сакчысы Петр Гавриловны шулай дип йөртәләр. Хәрби реконструкция нәкъ менә шушы крепость янында башланып китәчәк. Биредә сугышның беренче минутларын күрсәтәчәкләр. Башлана сәгать көндезге 11-дә. Первая реконструкция в 4 часа утра на берегу реки Мёши. Беренче реконструкция иртәнге сәгать 4-тә Миша елгасы буенда булачак. Без анда вермахт гаскәрләренең көнбатыш Бух елгасы аша үтүен күрсәтәчәкбез. Моннан тыш көн дәвамында төрле мәйданчыклар эшләячәк. Ретро-техниканы күрергә, сугыш еллары биюләрен өйрәнергә, мылтыктан атып карарга мөмкин булачак. Сәгать кичке 4-тә биредә чираттагы реконструкция башланып китәчәк. Ул Брест крепостен коткаруга багышланган, мәсәлән, Гаврилов тоткынлыкта утырган менә шушы капонирны шартлатачаклар. Әлеге күренешләрнең барысын да күрсәтү өчен бирегә Татарстан һәм күрше төбәкләрдән 36 хәрби клуб киләчәк. Бу 300 реконструктор һәм 40 берәмлек техника дигән сүз. Монда ел сайын төзелешләр арта бара. Менә бу ел гына күреп торасыз, Кобринский ворота төзелә. Менә шулай ук конюшня, атлар конюшнясы төзелде. Шулай ук аннан ат гаскәрләребезнең чыгып сугыш алып барачаклар. Шулай ук менә безнең монда офицерлар домы төзелде. Бу офицерлар домында шулай ук сугыш башланган көндә шулай аның тәрәзәләре ватлачак. Биредә барысы да чын сугыш кырын хәтерләтә. Теләгән кешеләр тамашаларны хәтта менә шундый окопларда да карый алачак. Питрәш районыннан Илгиз Шәкүров, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.